Хөрмәтле депутат советы рәисе Фәрит Хәйруллович Мөхәммәтшин, хөрмәтле кунаклар, җиденче Бөтендөнья татар яшьләре форумын башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Безнең форумда Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе Мөхәммәтшин Фәрит Хәйрулла улы катнаша. Шулай ук Татарстан Республикасы Президенты Аппаратының милли сәясәтне гамәлгә ашыру идарәсе җитәкчесе Мостафин Данил Мәхмүт улы, Федераль татар милли мәдәният автономия рәисе Гыйльметдинов Илдар Ирек улы катнашалар. Шулай ук Татарстан Республикасы Хөкүмәт әгъзалары, министрлыклар вәкилләре, җәмәгать эшлекләре, Татар конгрессы бюро әгъзалары, массакүләм мәгълүмат чаралары һәм татар зыялылары катнаша. Оештыру комитеты исеменнән һәммәгезне дә кайнар сәламлибез. Җиденче форумны Бөтендөнья татар конгрессы Башкарма комитеты һәм Бөтендөнья татар яшьләре форумы советы оештырды. Форумны әзерләү эшенә шулай ук Татарстан Республикасы Президенты һәм Татарстан Хөкүмәте җитди ярдәм күрсәттеләр. Моның өчен аларга аеруча зур рәхмәт. Форумның пленар утырышын без ике модератор, мин Тәбрис Яруллин һәм Айрат Фәйзрахманов, форумның рәис урынбасары алып барачаклар. Кыска гына мин саннар әйтеп узам. Форум делегатларына килсәк, бүген бу залда Татарстанның барлык муниципаль районнарыннан, дөньяның 30 иленнән һәм Россия Федерациясенең 60 төбәгеннән 900 гә якын вәкил катнаша. Делегатларның 55 проценты кызлар һәм 45 проценты егетләр. Делегатларның 15 проценты инде Яшь гаиләләр, гаилә корып өлгергәннәр, 70 проценты югары белемле. Быелгы форум эшендә беренче тапкыр Россиянең җиде төбәгеннән катнашалар, ә чит илләрдән беренче тапкыр Австрия, Венгрия, Голландия, Грузия һәм Молдова вәкилләре катнаша. Һәм безнең делегатларның уртача яше дә Олыгаеп бара һәм без санадык, уртача делегатның уртача яше 26 яшь. Форум уңаеннан сәламләүләр һәм котлаулар да бик күп итеп җиткерәләр, шул исәптән Россия хезмәттәшләреннән. Айрат. Ну, күргәнегезчә, Җәмәгать, күргәнегезчә, форумыбыз үзгәрде, үзгәреп бара, яңа эчтәлек, яңа форматлар, яңа чаралар, яңа эчтәлек безнең. Менә кичә дә эшлекле уеннар узды. Бүген безнең секцияләр акыл фабрикасы форматында узыр. 30 тәҗрибәле спикер үзенең кызыклы һәм файдалы тәҗрибәләре һәм проектлары белән уртаклашыр. Шулай ук ул безнең биш мәйданчыкта, биш акыл фабрикасында узы, шул тәҗрибәләр ишетелер. Һәм шуңа шулай ук тагын яңа бер яңалык, бер яңалык иртәгә сез зур гына проектлар сессиясендә катнашасыз. Бу Россиядә иң беренче масса күләм шундый проект сессиясе булыр. 700 дән артык делегат бер Бер майданчыкта илледән артык төркемгә бүленеп, илледән артык проект төзер. Һәм менә бу проектлар милләт файдасына, милләт алгарышына бер этәргеч булыр дип, дип өметләнәбез. Һәм менә бу проектлар аннары безнең резолюциягә бер өстәмә бер өлеше булыр. Без һәр, һәрбер секция проектларының инициатив картасын төзер. Менә шундый яңалыклар безнең форумда һәм яңа эчтәлек, ул сезгә дә, сезнең өчен яңа фикерләр тудырыр дип өметләнәбез. Әйе, менә бер-бер ишетеләме? Яхшы. Айрат менә әйтеп узды резолюция турында. Димәк, сезнең кулларда, делегатлар, шушы резолюциянең проекты бар. Аның белән җентекләп танышыгыз, укыгыз, карагыз. Шушы ике көн эчендә резолюциягә тәкъдимнәр кертү мөмкинчелеге булачак. Менә хәзер залда утыра безнең форумның җаваплы сәркатибе Ленария Мөслимова. Ленария, күрен әле делегатларга. Сез үзегезнең тәкъдимнәрегезгә Яхшы, рәхмәт. Һәм үзегезнең тәкъдимнәрегезгә Ленариягә тапшыра аласыз язма рәвештә. Без шушы резолюцияләрне туплап, дәүләт органнарына тапшырырбыз. Дәүләт органнары дигәннән, хәзер сүз Татарстан Республикасының Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшинга бирелә. Фәрит Хәйруллович, рәхим итегез. Хәерле иртәләр, кадерле яшьләребез, яшьләр форумының делегатлары, Казан кунаклары, Республикадан да килгән күп кенә вәкилләр монда җыелып, бу көннәрне Казан татар яшьләре белән, аларның моң-зарлары белән, аларның тормышлары белән бергәләп киләчәк эшләребезне корырга дип ниятләгән шушындый җиденче форум уздыра торган көннәр. Минем чыгышым кыска да булырга мөмкин, ләкин бик кыска иттереп тә аны кыскартып булмый. Нигә дигәндә, республика җитәкчелеге, әйтик, президенттан башлап, хөрмәтле Рөстәм Нургали улы Миңнехановтан, Дәүләт Советы, хөкүмәтебез, район һәм шәһәр җитәкчелекләре татар милләтенә, үзебезнең республикада яшәүче һәм күп кенә Россия Федерация субъектларына таралган, күп кенә илләргә таралып күмәк бердәм яшәүче милләттәшләргә ихтирам һәм игътибарсыз яшәми дип әйтәсем килә. Бүген Бөтендөнья татар конгрессы кул астында дип әйтсәм, аның белән янәшә, аның белән яшь үсмерләр бергәләп менә Эльнар Зиннурович Закиров утыра. Без республика җитәкчеләре кичә җыелган идек, Казанда сөйләшеп утырдык. Минем монда вәкил иттереп җибәргәнне президент та, хөрмәтле беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович Шәймиев та сезгә билгеле булган кешедер. Алар үзенең сәламнәрен тапшырдылар һәм шундый фикергә килеп, аны сезгә җиткерәсем килә. Татарстан Конституциянең ундүртенче маддәсенә таянып, менә шушы Татарстан үзенең вазыйфасын милләттәшләрне берләштерү, киләчәктә дә телебезне яклап калып саклау, гореф-гадәтләребезне саклау, киемнәребезне, тәмле-татлы ризыкларыбызны, үзебезне Россия Федерациядә менә шулай танытып яшәргә дигән вазыйфаны шушы елларда бик матур иттереп, төрле яклардан алып барабыз. Беренчедән, конгресс та бик матур иттереп эшләп, гадәттәгечә Казанда җыелып, күп кенә олы Киләчәккә каралышлы мәсьәләләрне уртага салып, фикер алмашып, шушы залларда күп кенә мәсьәләләрдә ниндидер яңа аңлашулар, яңа юллар табабыз һәм шуның аркылы татарларыбыз Татарстанда гына түгел, әйтәм, Россия Федерациядән дә, чит илләрдән дә яшәүче татарлар Казанга менә үзенең Мәккәсенә кебек карап, күп кенә бездән таләп итеп, ярдәм сорап, төрле мәсьәләдән, менә шулай иттереп бер тормыш, бергә яшәүшне корып яшибез. Татар халкы дәүләт оештыручы халык. Аны без дә әйтәбез, аны Россиянең патриархы, православиенең җитәкчесе килеп менә шушы көннәрдә Татарстанда бик ишетерлек иттереп матур гына әйтте. Татарлар саны урыслардан кала Россиядә без саны белән икенче урында, ә хезмәтебез белән, тырышлыгыбыз белән менә халыкара дуслыгы белән, дин татулыгы белән безнең абруебыз, авторитетыбыз дип әйтим, Россия Федерациясе сында хөрмәтле Россия Президенты Путин исеменнән дә, дин әһелләре исеменнән дә бик зур иттереп бәяләнде һәм бәяләнеп бара, бәяләнеп бара. Менә бүгенге очрашулар нигезендә шушы күз алдына тота торган әйберләребез. Тарихыбызны онытмыйча, тарихыбызны белеп, яшьләргә белдереп, безнең исәп киләчәккә эшләргә. Яшьләр аркылы киләчәгебезне корырга. Ничек иттереп татар халкының өлеше, бердәм яшәве, менә шушы глобализация заманында бик борчылу мәсьәләләр тудыра торган мәсьәләләре, татар саны кимиме, татар телен белүчеләр саны кими микән бу дөньяда, ничек иттереп аны популярлаштырырга, ничек иттереп безнең телгә үзебезнең татар дип саный торган балаларыбызны тагын да күндерергә, өйрәтергә, менә шушы мәсьәләләр безне борчый һәм баш олы ният иттереп, шушы әйберләрне күз алдында тотып, менә шушындый очрашулар бара. Әйтик, яшьләр оешмасы да. Без аны азакы елларда, 12 елдан башланды бит инде мондый очрашулар. Тәбриз, 12 елдан башланды бит инде менә яшьләр менә шушы җыены безнең. Ничәнче елда? 14-тән? 4 елда. Ну, миңа әйттеләр, 7 мәртәбә җыеласыз. 2 елга бер җыелышы. Менә әйтәсем килә, шушы елларда бик күп эшләнде, татар яшьләрен ничектер укмаштырырга, берләштерергә, таныштырырга, кавыштырырга дип әйтсәм дә ярыйдыр. Нигә дигәндә, менә күрсәттеләр проектлар шундый, яшьләребезне интернет аркылы берсе-берсе белән таныштырып, гаилә корып, матур иттереп, балалар үстереп, менә киләчәкне ышанычлы иттерә торган проектлар. Күп кенә өлкәләрдә булганда республика җитәкчелеге, президенттан башлап, без, хөкүмәттә эшләүче халкыбыз, җитәкчеләребез, кайда гына булмасак, нинди генә вазифа белән бармасак, Омскигамы, Пензагамы, Чиләбегәме, кайда гына булмасак, үзебезнең татар вәкилләрен күреп, татарлар белән очрашып, аралашып, аларның моң-зарларын тыңлап, уртаклашып, кулдан килгәнче ярдәм итеп, менә шулай иттереп эшне корып, матур гына яшибез. Менә мин Омскидан яшьләрне күрдем, Омскида булдык, очраштым алар белән. Әле шуңа шатланып йөрим, мөрәҗәгать иткәннәр, ике баланы институтка кертергә ярдәм итегез әле Казанга дип. Алла шөкер булды ансы да, ул балаларны матур гына укысыннар Казанда. Ләкин алар әйтәләр, сез шулай анда матур иттереп Казаныгызда яшисез, белем алалар да, оныталар каян киткәнен дип. Кайтмыйлар ди безгә ди кабат ди. Ә без монда аларны татар теленә дә өйрәтәбез. Үзебезнең тормышка да мондагы менә шундый тату, матур төрле милләт халкы белән яшибез. Алар көтәләр сезне анда институт, университет бетергәннән соң кайтсыннар белеп алып, менә шушындый татар янлы балаларыбыз, татар янлы кешеләр дип. Минем әйтәсем килә, алда бурычлар да күптер. Сораулар да күп. Эшләнгән эшләр дә әз түгел. Ләкин эшләгән кеше күп кырлы эштә, менә шушындый эштә, яшьләр белән эшләүдә, яңа-яңадан бурычлар куялар, яңа-яңадан сораулар тудыралар. Минем уйлавым буенча, Тәбриз, менә сез бүгенге көндә җитәкчелек итәсез бу оешма белән. 900-дән артык вәкилләр килгән икән, алар белән түгәрәк өстәлләрдә, менә кичәге бөтен дөнья кофесы дигән нәрсә очрашу булды кич белән сезнең. Анда ул мәсьәләләрне туплап, иң мөһимнәрен, кулдан килә торганнарын безнең республика ярдәме белән, безнең ярдәм белән сезнең тора торган җирләрегез республика, область, крайлардан, өлкәләрдән аларның җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп, уртак фикергә килеп, менә шушы мәсьәләләрне тормышка ашыру буенча без сезгә ярдәм итәргә дигән ният белән эшләгән идек, эшлибез һәм киләчәктә дә Алла бирсә шулай булыр. Менә резолюциягә кагылганда, резолюцияне аны әле мин карап чыкмадым, бүген генә ишеттем, карарбыз. Резолюциядә дә кирәктер. Резолюция ул теге Рөстәм Миңнехановтан гына тагын берәр нәрсә сорыйк әле, булмас микән, күбрәк сорасак, күбрәк эләкмәс микән дигән әйберләр булмасын резолюциядә. Үзебегезнең өлешегезне күрсәтегез. Ул бит яшьләр менә монда Казанда җыелып, аның безгә чынлап әйткәндә мәшәкате дә бардыр инде. Финанс яктан да керемнәре, чыгышлары бардыр. Ләкин бу кирәк икәнен моның без бик аңлап эшлибез. Менә программага үзебезнең тарихны яхшырак белер өчен кичә беренче президент Минтимер Шәрипович Шаймиев Ринат Зиннурович та мөрәҗәгать иткән. Яшьләрне Болгарга алып барып кайтырга тырышыгыз әле дип. Яшьләрне Тукайның 130 еллык бит инде юбилей көннәре, елы. Анда да барырга мөмкинлек тудырыгыз әле, автобуслар бирегез әле, барып кайтсыннар, күреп кайтсыннар. Ничек татар халык, халкы үзенең менә мондый шәхесләрен, үзенең тарихын искә алып, бүгенге көндә шуңар таянып, үзенең киләчәген кора. Чыннан да шулай. Менә мөмкинлек булса, Тәбрис, шундый теләкләребезне сез оештырырга тырышыгыз. Алып барып кайтыгыз. Татарстан чит илләрдә яшәүче татарларга, чит төбәкләрдә яшәүче татарларга үзенең сәясәте белән, үзенең икътисады белән ниндидер кызыллык китерергә китерми сезгә. Татарстан үсеше белән яши, төрле яктан алганда, торак салумы, мәктәпләр салу, шифаханәләр төзү, 30-дан артык программасы тормышка ашып бара. Һәм Татарстаныбызны, Казаныбызны бөтен дөньяда таный башладылар. Хәзер инде менә элек бар юл. 90 елларда каян чит илгә килсәң, Татарстан дисәң, каян килдең диләр. Без әйтәбез Татарстаннан. Теге Татария беткәннән соң, советская Татария. Безне сорыйлар, Казахстан, Казахстан белән бутыйлар, замана бар. Хәзер Татарстан дигәч, бөтен кеше кайда гына, нинди генә илдә булмаса, татарларны, Татарстанны, менә Татарстанның, Казанның хезмәте белән, сезнең тырышлык белән таныйлар, хөрмәт итәләр. Нигә шулай? Менә шундый зур эшләр үткәрдек һәм үткәрергә исәплибез. Бөтен дөнья универсиадасын 13 елны үткәрдек Казанда. Үзебезнең Казаныбызны таныттык бит. Миллионнар артык, берничә миллион спортсменнар, яшьләр, журналистлар, судьялар килеп Казаныбызны күреп, нинди шәһәр икәнен, нинди халык яши икәнен рәхмәт әйтеп киттеләр, кунакчыл, ачык, менә бик уңай кешеләр икән бу татарлар дип. Аннары бөтен дөнья су хәрәкәте чемпионаты белән танылдык тагын да, спорт белән әйтәсем килә. Инде Ак Барс командасы, Рубин командасы, футбол командалары, волейбол командалары Россия чемпионы. Әйтик, баскетбол, башка һөнәрләр буенча Татарстаныбыз күп субъектлардан алдынгы һәм беренче урыннарда матурны әйттереп яшәп бара. Киләчәктә дә безне көтә кызык-кызык әйберләр, үзебезне туктау бу мәсьәләдә юк. Әйтик, 18 елны футбол буенча бөтен дөнья чемпионатының бер өлешен үзебезнең Казаныбызда үткәрергә исәплибез. Без инде стадионны салып та куйдык. Башка субъектлар әле 18 елга тырыша-тырыша ул футбол стадионын салалар. Әйтик, Санкт-Петербург, Самара, Мордовия, Саранск, Волгоград, башкалары. Безнең инде стадионнарыбыз да әзер, сервисов та, сервисларыбыз да әзер. Ул спортсменнарны көтеп, ундый чемпионатны үткәрербез дип ышанам һәм сезне ышандырам. Бик көрәшеп, теләп, яшьләр беләләрдер, фестиваль рабочих профессий, World Skills бөтен дөнья чемпионатыны Казанда үткәрелә. Без аны Париж белән көрәшеп, икенче мәртәбә, икенче турдан Дүрт тавыш белән Париждан өстә булып, шушы чемпионатны үзебездә тупладык һәм аны әзерләнәбез 19 елда. Бөтен илдән яңа профессиядә менә актив, рабочий, эшчән профессияләрне җыеп, үзебездә ул чемпионатны үткәреп, күп кенә әйберләргә яшьләребезне өйрәтеп, конкурентный способностьларын арттырырга дигән ният белән эшләгән эшләребез. Татарстаныбызны тагын да күрсәтергә уңай менә шушындый алга карашлы яктан. Җәмәгать, мин шуның белән тәмамлыйм, бик шатланып. Минем шундый теләкләрем бар. Менә һәрбер шушындый ике елга бер очрашудан сез ниндидер яңа дәрт, яңа ышаныч, сөйләшкән сүзләр, Татарстанда эшләнгән эшләр сезгә үзегездә кайткач таяныч булсын иде. Аларны җиткерегез татарларга гына түгел, башка милләт яшьләренә дә. Менә шушындый тырыш, алга карашлы татар халкы бергә күп милләтле халкы белән яшәүче 3 миллион 850 мең халкыбыз яши Татарстаныбызда. Аның 50 проценттан артысы татарлар. Менә шулай иттереп матур, матур гына иттереп яшәүче республикада булып кайттык, күрдек шатланып. Без менә шушындый хәбәрләрне сезгә җиткерәбез дип. Аннары бүген иртәгә Казанда булып, кайтып китеп, бер-берегезне югалтмагыз. Аралашыгыз. Бүгенге көндә аралашу мөмкин төрле әйбер белән. Ә инде иң мөһиме шул интернет, әйтик, iPhone, Wi-Fi хәзер бөтен җирдә бар. Телефонны алмашасың да, сөйләшәсең, аралашасың, хәл белешәсең, ни хәлләр бар икән дигәндә, нигә дигәндә, мөмкин ике елдан соң тагын сезгә шундый бәхет чыгыр, делегат иттереп Казанга җибәрделәр, тагын бер яшьләр менә шундый очрашуына тагын күрешеп, шатланып, менә син шушылай яшисең икән дип, без дә Аллага шөкер дип күрешергә, яшәргә насыйп булсын. Кызык кына очрашулар булсын, нәтиҗәле сөйләшүләр булсын. Сәламәт булыйк, менә шушындый очрашулар Казанда тарихта калсын. Уңышлар сезгә. Тәбрик, мин сиңа тапшырырга телим. Безнең Татарстан президенты, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич Минниханов сәламләвен менә монда җыелган делегатларга, татарларга бик матур иттереп язып бирде, кул куйды һәм миңа моны сезгә, бөтенегезгә тапшырырга кушты. Анда ике генә җөмләсен әйтәм. Хөрмәтле Бөтендөнья татар яшьләре форумында катнашучы милләттәшләр, кадерле дуслар, дип мөрәҗәгать итә сезгә Татарстан Президенты. Сезне тарихи ватаныбыз, кунакчыл Татарстанда кайнар сәламлим. Мондый форумнар яшьләрне берләштерә, республика белән таныштыра. Без яшьләр белән эшләүгә зур әһәмият бирәбез һәм киләчәктә дә шулай булыр. Форумда катнашу сезгә яңа мәгънә бирер дип ышанам. Монда яңа дуслар табып, алар белән ышанычлы элемтәләр урнаштырырсыз дип уйлыйм. Барыбызга да исәнлек, саулык, иминлек телим. Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов. Һәм мондый мөмкинлектән файдаланып, безнең дәүләт бүләкләре бар. Миңа аларны тапшырырга рөхсәт итегез. Күп еллар дәвамында нәтиҗәле җәмәгать эшчәнлеге алып барганнары өчен Удмуртия Республикасының Иман татар яшьләре берлеге әгъзалары һәм активистлары Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Татар халкының телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Әстерхан өлкәсендәге Идел газетасы редакциясе автоном коммерциячел булмаган оешмасы баш мөхәррире, Бөтендөнья татар яшьләре форумы советы әгъзасы Мәҗитова Динара Миңнеәхмәт кызына Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәте белдерелә. Татар халкының телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертү өчен Ватаным Татарстан газетасы редакциясе дәүләт бюджет учреждениесенең яңалыклар һәм спорт бүлеге мөхәррире, Бөтендөнья татар яшьләре форумы советы әгъзасы Бикмөхәммәтова Римма Рәшит кызына Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәте белдерелә. Казан милли мәдәният үзәгенең Казан шәһәр филармониясе Казан бию ансамбле балеты репетиторы Әхмәдуллина Нигина Габдрәшит кызы татар мәдәниятен үстерүдәге, милләтара дуслыкны ныгытудагы нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисенең Рәхмәт хаты белән хаты белән бүләкләнә. Кемерово өлкәсенең Таң татар яшьләре җәмгыяте җитәкчесе, Кемерово шәһәре татар милли-мәдәни мохтарияте рәисе Мөхәммәтшин Руслан Илдар улы татар мәдәниятен үстерүдәге, милләтара дуслыкны ныгытудагы нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисенең Рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының яшьләр белән эшләү бүлеге мөдире, Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Яруллин Тәбрис Мөдәррис улы татар мәдәниятен үстерүдәге, милләтара дуслыкны ныгытудагы тырыш хезмәте өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисенең Рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Яшьләрдә милли үзаң тәрбияләүдә, татар халкының милли гореф-гадәтләрен, телен саклап калуда һәм үстерүдә зур өлеш керткәне өчен Бөтендөнья татар яшьләре форумы советы әгъзасы, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе хезмәткәре Сәгыйтова Гүзәл Рәмзил кызы Татарстан Республикасы Хөкүмәтенең Рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Бөтендөнья татар яшьләре форумы советы рәисе урынбасары Файзрахманов Айрат Шамил улы Татарстан Республикасы Хөкүмәте исеменнән яшьләрдә милли үзаң тәрбияләүдә, татар халкының милли гореф-гадәтләрен, телен саклап калуда һәм үстерүдә зур өлеш керткәне өчен Рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Шушындый сәләтле яшьләребез, милләттәшләребез булганда, Һичшиксез, татар халкы бүгенге кебек дәррәү бердәм, бергә булып, тату гына, матур гына яшәп, олы уңышларга ирешер дип ышанам. Тәбриклим бөтенегезне менә шулай яшьләребезне. Уңышлар!